3 günlük Татарстанның тикшерү комитетыннан 14 миллион 600 мең сум акча урлаучылар өчен бүген Башкаланың Вахитов районы судында көндезге сәгать 3-тә карый башладылар. Гаепләнүчеләр 4 кеше, һәрберсенең эшен суд аерым-аерым карады. Баштан суд залына 22 яшьлек Руслан Нургалиевны алып килделәр. Ул Башкортстанда туган, Казанда яши, өйләнмәгән, эшсез. Икенче гаепләнүче 21 яшьлек Казанда яшәүче Әлмәт егете Никита Карабаев. Шулай ук өйләнмәгән, эшсез. Өченчесе 36 яшьлек Марат Шакиров. Ул тикшерү комитетының криминал бүлегендә тикшерүче булып эшләгән, югары белемле. Дүртенчесе 20 яшьлек Данил Виленсон, 3нче курс студенты. Алар үз гаепләрен таный. Тикшерүчеләр аларны 4 декабрьгә кадәр 2 айга сак астына алуны сорый. Гаепләнүчеләр исә моның белән риза түгел. Бу вакытны өй арестында уздыруны сорады. Аерым бүлмәгә кереп берничә минут киңәшләшкәннән соң суд тикшерүчеләрнең дәлилләре белән килеште һәм Нургалиев, Карабаев, Шакиров һәм Виленсонны сак астына алу турында карар чыгарды. Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.